Biz birge Xayriya Marafonun rayon boshqarma komiteti җитәкчесенең беренче урынбасары Рафаэль Демидов ачты. Ул игелекле эшләрне башкаруда 10 көнлек белән генә шикләнмәскә чакырды. Районның имам мөхтәсибе Илгиз хәзрәт Сыңгатуллин Аллаһы Тәгаләнең без адәм балаларына биргән нигъмәтләре турында искәртте. Бүгенге көндә районыбызда 1797 инвалид исәпләнә, 124 бала инвалид статусына ия, һәм инде шушы Хәйрия ярминкәсе оештырылды, һәм шушы Хәйрия ярминкәсе һәм инде Хәйрия марафонына кергән акчалар шушы инвалидларга, мохтаҗ инвалидларга акчалата ярдәм булып бүленәчәк. Менә шул декада кысаларында, менә шундый кешеләребез бар икән инде, алар безнең 1700-дән артык, алар берсе дә читтә калмасын иде. Һәр берсенә дә кемгә җылы сүз, кемгә инде ниндер ярдәм күрсәтсәк иде. Материал ярдәме ул, акчалата ярдәме, ничек кенә булмасын, менә берсе дә читтә калмасын иде. Инде бу марафон үзенә күрә ярдәм бөтен яктан да. Ни өчен дигәндә, чөнки иң аввал кеше үзе гыйбрәтләнә, шушы кешеләрне күреп, икенчедән без ярдәм итәбез авыр халәттәге булган инвалидларга, йөри алмый торган, күрә алмый торган кешеләребезгә, якыннарыбызга. Һәм өченчедән инде үзебез аларның халәтләрен күреп, аларның мәгъишәтләрен күреп, үзебез дә ниндидер нәтиҗә ясап һәм дөрестән дә мин сау сәламәт икәнлеген аңлап, шөкер итәргә үзенә күрә бер сәбәп тә булып тора. Марафонда районыбызның хөрмәтле шәхесләре, район үзешчәннәре чыгыш ясады. Мөмкинлекләре шикле булса да, көчле рухлы райондашларыбыз турында Мөслим телевидениесе әзерләгән сюжетлар күрсәтелде. Инвалидлар декадасы уңайыннан районыбызда төрле чаралар үткәрелә. Бу безнең инде инвалидларга ярдәм итү акциясе гына түгел, актив тормыш позициясына чакыру, аларны чыгару, аралаштыру өчен дә оештырыла. Мәдәният йортларында да алар концертлар, спектакльләр карарга килсеннәр өчен. Аларда нәкъ сәламәт кешеләргә нинди шартлар тудырылса, алар да нәкъ шушы шартлардан файдалансыннар иде. Безнең картлар йортында да бүгенге көндә 50 кеше тәрбияләнә. Аларның һәммәсе дип әйтергә кирәк сәламәтлеге чикле гражданнар. Бу елны бик күп күләмдә безнең Исламов Илгиз Закиевич, аның тормыш иптәше Кадрия Яхпаровна ярдәм күрсәтү учреждениегә, шулай ук Розалия ханым Абдрахманова өзенең зур ярдәмен күрсәтә. Һәм инде һәрбер райондашка рәхмәт әйтәсе килә безнең учреждениегә ярдәм йөзеннән күчтәнәчләр, бүләкләр китергәннәр өчен инде өлкән. Ярдәм итү дигән сүз, әлбәттә ки, ул безнең теге матди яктан гына, мал белән генә түгел. Ярдәм итү инде ул безнең хәтта сүз белән дә, караш белән дә, ниндидер мөгамәлә белән дә, хәл белән дә булырга мөмкин. Менә шуның өчен без, әлбәттә ки, кем генә булмыйк, нәрсә белән генә шөгыльләнмик, һәр яктан да бер-беребезгә ярдәм кулын сузырга тырышырга тиешбез. Ише хәтта Пәйгамбәрбез үзенең хәдисендә әйтә, хәтта бер-берегез белән күрешкән вакытта да бер-берегезне елмаеп каршы алыгыз. Хәтта менә шушы елмаю да һәм күркәм сүз дә кешене юатырга һәм кешенең күңелен күтәрергә сәбәп булырга да мөмкин. Без бер генә көндә түгел, яки 10 көн дәвамында гына түгел, ел дәвамында һәм даими һәр вакыт аларга үзебезнең игътибарыбызны, ихтирамыбызны җиткереп яши алсак иде. Аларның күңелләрен ничек тә үзебезнең якты, җылы карашыбыз белән, аларга булган ягымлы, ихтирамлы йөзебез белән, аларга булган ярдәмнәребез белән аларның күңелләрен күтәрә алсак иде. Сәламәтлекләре шикле райондашларыбызның кул эшләреннән күргәзмә дә әзерләнгән иде. Марафонда катнашучылар товарларны яратып алды. Римма Авзалова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.